Исәмесез хәерле кич, эфирда Татарстан хәбәрләре һәм студияда Фәнис Камал. Көн үзәгендәге яңалыклар белән танышканчы тасырның 100 еллыгы белән бәйле вакыйгаларны барлыйк. 1992 елның 22 майында Татарстан Югары Советы Республика халкын үз территориясендә хәрби хезмәткә чакыру турында карар кабул иткән. Бу документ хәрби хезмәткә чакырылучыларның милләтара һәм аерым бер территорияләрдәге конфликтларны хәл итүдә катнашуына юл куймас өчен имзаланган. 2000 елның бу көнендә Канадада җитештерелгән Сөембикә исемле тоннель казу машинасы Казан метрополитенының беренче метрларын уза. 2001 елның 16 августына кадәр Сөембикә Тукай мәйданына барып җиткән. 1997 елның 22 майында Татарстан Дәүләт Советы сессиясендә ул чакта премьер-министр Фәрит Мөхәммәтшинне тәбрикләгәннәр. Аңа ул көнне 50 яшь тулган. Россия президенты указы белән дуслык орденын тапшыралар. Бу аның беренче дәүләт бүләге була. Бүген исә ул үзенең 73-нче яшен каршылый һәм казанышлары да саллы. 50дән артык дәүләт бүләге генә бар. 2005 елда Мактау орденын аңа Владимир Путин шәхсән үзе тапшырды. Бүгенге котлауларга без дә кушылабыз. Фәрит Хайрулла улына ныклы сәламәтлек, сәяси тормышының озын гомерле булуын, күтәренке рухта һәм актив баруын теләп калабыз. Ә хәзер алдагы репортажлар хакында. Жеңіл кешерселер де көп ауырыйлар. Коронавирус ең кішкенелеріне де аямай. Біздің бір айлық 10 күнлік балалар да болдылар. Коронавируслы балаларını давалаушы табиб белән Рәмзилә Гафиятуллина аралашты. Кабатланмас саннар Татарстан хуҗалыкларының терлекләренә махсус номерлар бирелә. Янкенде бер төрле номер белән бер хуҗалыкта, ике хуҗалыкта, өч хуҗалыкта булырга мөмкин. Татарстан белгечләрен кем өйрәтә һәм яңа биркалар ниндирәк? Алия Хайретдинова күреп кайтты. Зей районның ял лагерьлары рөхсәт булган чиракта киләсе атнада ук балалар кабул итәргә әзер. Вот такой замечательный клуб ждет наших ребят, которые будут посещать его летом. Зей районның йолдызлык ял лагереннән Илшат Аюпов. 2 айга якын тәнәфестән соң волейболчылар ачык һавада беренче күнегүләрне үткәрде. Ребята все в нормальном состоянии, лишнего веса нет. Зенит Казан командасының кумлыкта үткән күнегүләрен Илдар Сафиуллин да күреп кайтты. Татарстанда коронавирус юктырган тагын бер кеше үлде. Бу инде шундый 10нчы очрак 57 яшьлек Казан кешесе 13нче майдан бирле реанимация бүлегендә дәваланган. Үзе хроник авырулардан интеккә дип хәбәр итә оператив штаб. Диагноз исә экспертиза белән раслана. Узган тәүлектә Татарстанда тагын 75 яңа очрак ачыкланды. Казанда 24, Чаллыда 23 кеше. Авыруларның күбесе вирусны монда юктыра, бары бер очрак кына читтән кайтучыда ачыклана. Республикадагы соннар коронавируслы кешеләрнең 3тән 2се савыкканын күрсәтә. Россиядә исә тәүлек эчендә COVID-19 диагнозы тагын 8894 кешедә куела. Казанның беренче балалар хастаханәсенә көн сайын COVID-19 чире бар дип шикләнелгән 10-12 бала китерелә. Бу учреждениедә алардан анализ алалар һәм аның нәтиҗәсенә карап төрле урыннарга саталар. Кичкенәләр корона белән күп авырмый дигән фикер дә бар. Бу чыннан да шулаймы? Балалар әниләре белән ятамы? Аларга да авыру югы куркынычы бар микән соң? Барлык сорауларына сабыйларны коронавирустан давалаучы табибка Рәмзилә Гафиятуллина ирештерде. Оператив мәгълүматларга караганда авыручылар арасында 18 яшькә кадәргеләр дә бар. Тенденция нинди? Артамы, кимиме? Күп булды майның башында. Әзәя башлады. Балаларда COVID-19 җиңел уза дип әйтәләр. Бу дөрестән дә шулаймы? Аларга караганда балаларда бу авыру җиңелрәк уза. Хәзер сездә ничә бала дәвалана? Аларның уртача яше күпме? Безнең 26 бала ята. Бездә алар туган көннән 18 яшькә кадәр. 7 яшькә кадәр COVID-19 бөтенләй булмый дип әйтәләр. Бу чыннан да шулаймы? Безнең бір айлык 10 көнлек балалар да булдылар. Балаларда COVID билгеләре нинди? Үзенчәлекләре бармы? Температура күтәрелә, җиткерү әз генә була, күкрәк авырта инде. Үзен бик начар сизәләр алар. Балалар хастаханәдә әниләре белән ятамы, әллә аерыммы? Алардан бер-берсенә шир юкмыймы? 10 яшькә кадәр балалар әниләр белән яталар инде. Бөтенесе дә бер семьядан килгәч, алар барыбер кемнеңдер контактны булса инде, барыбер әнисен дә тикшерәбез. Нинди очракларда COVID-19 балаларда авыр формада уза? ИВЛ аппаратына тоташтырылганнар бармы? ИВЛ тоташканнар балалар юк, но баланың нинди дә булса авыру булса, например, кан авыру, опухоль,
главы булса инде, аларның авырга уза. 12 майдан Татарстанда балалар бакчалары ачылды. Моңа бәйле рәвештә авыручылар саны артмадымы? Балалар бакчаларыннан авыру очраклары турында хәбәрләр юкмы? Балалар бакчалары ачылгач, бездә балалар саны артмады. Андый хәбәрләр юк бездә. Соңгы сорау, балаларны коронавирустан ничек сакларга? Кеше күп булган урыннарга алып бармаска балаларны маскалар белән җиртергә кирәк, кулларны юырга. Әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Исән сау булыгыз. Эшсез калсаң, матди ярдәмне ничек алырга, гаиләләргә нинди түләүләр каралганы, гражданнарны борчыган сорауларга бүген Мәшгульлек һәм социаль яклау министрлыгы һәм пенсия фонды вәкилләре җавап бирде. Татарстанның иҗтимагый палатасында үткәрелгән чарада 1 сәгать эчендә 100-гә якын мөрәҗәгать кабул ителә. Һәр икенче шалтыратучының проблемасы шунда ук шишелгән. Халык өчен дә һәм министрлыклар өчен дә шулай ук файдалы, чөнки алар үзләренең эшенә бер яктан бәя, икенче яктан тагы нинди оештыру мәсьәләләрен хәл итәргә кирәк икәнен аңлыйлар шушы сораулардан. ABC.ru Marketplace оешмасы Яшел үзәндә логистик үзәк ачарга мөмкин. Бүген бу хакта компаниянең инвесторы Алексей Банников Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов белән сөйләште. Очрашу онлайн рәвештә уза. Президент республикада интернет аша сәүдә итүчеләр артуын билгеләп үтеп, хезмәттәшлекнең артуын хуплады. Мне важно узнать, какие у вас планы, какая нужна с нашей стороны поддержка, ну и мы алгоритм шагов, куда как будем двигаться. И, конечно же, есть огромное желание вместе с вами реализовать хороший проект в Татарстане. Чит илгә барып булмый, Венеция үзебездә Ярчаллыда бер юлы 2 бакчачылык ширкәте су астында калды. Без бу хәл турында сөйләгән идек инде, әмма билгеле булганча су китәргә җыенмый, бакчачылар милкенә зыян салуын дәвам итә. Прокуратура тикшерүен башлады. Су басуга нәрсә сәбәпче булган, зыянны кем каплар? Гөлнас Сайфетдинова дәвам итә. Это вот вода заходит уже на улицу Прибрежная. Улица затапливается. А это вот видно Подгорная правая. Бу кадрларны энергетик бакчачылык ширкәтендә яшәүчеләр төшергән. Су урам, бакча, теплицалар аша йортларга хәтле керә. Баню не зайдем, пока... Мунчага керәм дип әтездән су бәдрәфкә дә барып булмый бит. Үзегез күрәсез мондагы хәлләрне. 4000 сумга үсентеләр генә алдым. Күпме зыян. Миңа аны кем каплый инде? Су әле чигенергә җыенмый. Бүген без дә моңа шаһит булдык. Энергетик бакчачылык ширкәте рәисе Галина Севастьянова әйтүенчә, ул җитәкчелек иткән 20 елга биредә бу 3нче су басу. Соңгы тапкыр 5 ел элек булган. На момент затопления я тоже... Су килә башлаганда 2 юл участогы һәм 20ләп бакча җирен баскан иде. Хәзер инде 77 участок су астында. Дамбада ватылу очракларының беренче генә булуы түгел инде. Турбасын ремонтлыйлар, әмма су басымына клапаннар түзә алмый, сафтан чыга. Гидр корылма 1979 елда төзелгән. Шуннан бирле үзгәреш булмаган. Простая истина. Поставить насос и откачать, и больше ничего Дядя Вань, не я сегодня тоже Су басулар белән прокуратурада кызыксына. Хәзер 2 бакча участогы буенча да тикшерүләр бара. Әлегә булган мәгълүмат буенча, Бережок һәм энергетик участокларындагы су басуның сәбәбе Камадан Аккыш күленә илткән турбадагы клапанның ватылуы. Прокуратура зыян күргән дача хуҗаларының хокуклары үтәлү-үтәлмәвен тикшерә. Муниципаль хакимиятләрнең гадәттән тыш хәлләрдән саклану өчен нинди чара күрүенә бәя биреләчәк. Шулай ук Түбән Каманың ГЭСның яр буен инженер кырмалары белән саклау мәсьәләләре дә тикшерелә. Закон бозу очрагы булса, прокуратура тиешле чара күрәчәк. Дамба Ярчаллы балансында шәһәр хакимиятендә бу хәлгә аңлатма бирергә теләмәделәр. Су басу сәбәпләре нинди һәм бу зыянны кемдер каплармы, тикшерүдән соң билгеле булыр мөгаен. Чаллы телевидениесе белән берлектә Гөлнас Сайфетдинова, Яңа Гасыр каналы. Сез дә үзегезне борчыган мәсьәләләрне редакциянең WhatsApp номерына җибәрә аласыз. Әйтер сүзегез булса 89874 200101 телефонына хәбәр калдырыгыз. Яңакларны язып та фото һәм видео язма рәвешендә дә җибәргә мөмкин. Татарстанда бер үк номер сугылган мөгезле эретерлек булмаячак. Һәрбер сыерга айрым 9 саннан торган томга биреләчәк. Республикада бу эшне 1 ел дигәндә төгәлләргә җыйналар. Россиядә әлегә яңа проект буенча инде 21 төбәк эшли, чират Татарстанга да килеп җитте. Тиздән берләштерелгән система ашамалының яшен кирәкле прививкалар ясалганмы, юкмы икәнен дә белеп булачак. Бу яңалык нәрсәгә кирәк? Алия Хайретдинова белеште. Так будет выглядеть бирка, 9 номеров и еще QR-код.
Кылакка олка таксаң матур, әмма сыерларга бу кирәкми. Менә малыңны бутамыйм дисәң, уникаль код ярдәм итәчәк. Яңа төрле 9 санлы тамга 1 ел дигәндә республиканың барлык хуҗалыгындагы бөтен төрлеккә салыначак. Сыерларда гына түгел, дуңгызларда да. Мондый үзенчәлекле паспортны хайваннар ил буенча алачак. Россиядә яңа закон проекты гамәлгә керергә тиеш. Паспортка теркәлә хайванның бөтен ветеринар обработкалары. Каны алынган, вакцинасы ясалган, прививкалар эшләнелгән. Шушындый возрастта, шушындый хайван, шушы хуҗалыкта бу программага кертелә, и ул хайванны любой җирдән бәйгендә личный кабинетка кереп, любой кеше карый алачак. Татарстанда яңа туган бозаулардан башларга уйлыйлар. Бу проект 100%-ка Башкортстанда үзләштерелгән инде. Самара, Саратов өлкәләрендә 20%-ка. Читтән килгән белгечләр әлегә безнең ветеринария табиблары белән тәҗрибә уртаклаша. Республикада бу яңалыкны Арча, Балтач районнарында сыныйлар. Ә менә номерлар бирү Татарстан буйлап бара. Бу эш белән бәйле рәвештә чыгымнар зур булмас дип уйлыйбыз. Хуҗалыкларда булай да малны гел теркәп баралар. Номерлар бирү өчен дә акча даими рәвештә тотыла. Бердәм номеры юк икән, малны законлы рәвештә шалып та булмый, ите дә кибет киштәләренә эләкми. Сатып алучыларда махсус номер буенча терлекнең килеп чыгышын, ветеринария чаралары үтәлгәнме, юкмы икәнен дә белә алачак. Бу система шәхси хуҗалыкларга да кагылачак. Малларга тамга салдыру күпмегә төшәчәк, әлегә төгәл суммасы билгеле түгел. Әмма ветеринария белешмәләре дә Меркурий системасы эше дә киләчәктә шул номерларга нигезләнәчәк. Татарстанның авыл хуҗалыгы министрлыгында бозауларга беренче яңа тамгалар инде җәй башында ук салыныр диләр. Алия Хәйретдинова, Алмаз Зияддинов, Яңа Гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз, салдагы минутларда. Тәгәрмәчтәге йорт. Ише шушы махсус материал белән обшивается. Дизайны моторрак булсын, жыл булсын өчен. Азнакай эшмәкәрләре ничек итеп автоюртлар төзи һәм туристлар өчен ул нинди мөмкинлекләр ача? Филүзә Хәмидуллина. Казан чәчәк ата Instagram яңа фотолар белән тула. Күпчелек заказлар именно менә шушы алмагач янында төшерәбез инде. Май азагында фото зонага әйләнгән Казан парклар турында Рәлә Вәлиуллина. Соңгы вакытта чит илгә чикләр ябылгач, Россия халкы тәгәрмәчле йортлар белән кызыксына башлаган. Ичендә аш, йокы бүлмәсе, хәтта балалар караваты да бар. Һәм бу йортны үзең белән сәяхәткә дә алырга мөмкин, аларны азнакайда җитештерәләр. Мондый автоюртлар сәяхәт итүчеләргә тагын нинди мөмкинлекләр ачасың? Филүзә Хәмидуллина күреп кайтты. Ише шушы махсус материал белән обшивается. Дизайны моторрак булсын, жыл булсын өчен. Каркасы махсус материалдан ясалган прицеп үзе дә җиңел. Эчендә вентилятор, электр розеткалары, шкафлар, лампалар, йокы бүлмәсендә ни булса, монда да шундый ук уңайлыклар. Монда газовый баллон урнаштырылган 5 литрга. Монда аккумулятор урнаштырылган, һәм отсек бар, аяк киеме куярга. Илдар белеме буенча техник, күңеле белән конструктор 2 ел элек иптәше белән тәгәрмәчле йортлар төзи башлый. Аллигатор, панорамалы, зур прицеплар, 20дән артык автоюрт бүген бөтен ил буенча сәяхәт итә. Кемперный площадкалар булса инде безнең менә, например, безнең Татарстан Республикасында да ул күбрәк безнең сәяхәт итүчеләрне безнең республикага тартыр иде. Алар аңлар иде, баштан ук белер иде, аларның туктар урыннары бар, анда бөтен условиялары. Автоюртлар кояш батареясы ярдәмендә эшли, 70 литрлы су баклары урнаштырылган. Монда кресло ясадык, моны диванга да әйләндерергә була. 2 кеше йокларлык. Әлеге принциплар шул дәрәҗәдә автоном табигать шартларында озак вакыт яшәргә мөмкинлек бирә. Биредә кухняда нәкъ фатирлардагы кебек җиһаз бар, газ плитәсе, краннан менә шулай. Су ага. Ашарга пешергә бернинди дә шикләр юк. Кухня, йокы бүлмәсе, балалар өчен карават, шуңа да карамастан прицеплар әллә ни зур түгел. Бу аларга тар юллардан йөрергә дә мөмкинлек бирә. Бу прицеп панорама, чөнки монда панорамный тәрәзә куелган, йолдызлар белән хисләнергә була. Жылыткыч куябыз. Чөнки безнең якларда суыграк, җәй көнендә суык булырга мөмкин. Шуңа отопитель куябыз. Отопитель безнең тоже автономный. Азнакка егетләренә эшләрен көчәйтергә республиканың эшмәкәрлек фонды һәм район хакимияте ярдәм иткән. Планнары да зурдан. Автоюртларны республика бренды итү һәм туризмны җәелдерү. Тәгәрмәчле йортлар белән Чехия һәм Испаниядә да кызыксынганнар инде. Азнакай районыннан Филүзә Хәмидуллина, Эрик Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Автоюртлар сәяхәт өчен генә уңайлы, яшәргә баш өстенә чын түбә кирәк. Дәүләт торак фондыннан яңалык. Татарстан гаиләләре социаль ипотека программасына 2нче тапкыр басала. Әлбәттә, элекеге фатир бәясен түләп бетергән очракта гына. 2нче тапкыр чиратка басарга теләүчеләр бар микән соң һәм моның өчен нәрсә кирәк? Хәбәрчеләребез кызыксынды.
2005 елдан Дәүләт торак фонды социаль ипотека буенча 170 меңнән артык гаиләне фатирлы иткән. Торакны яшьләр ала, алар ишәя, шул ук программа буенча кабат фатир алырга теләүчеләр дә бар. Данныйларны анализироваткәннән соң президентка мөрәҗәгать иттек, һәм президент поддержать итте, яңа документ расланды. Элек алган фатир бәясен түләп бетерү һәм торак шартларын яхшыртуга мохтаҗ булу кирәк. Социаль ипотекага җыйган кебек документлар сорыйлар. Без үткәргән анализда карасак, среднем 3-5 ел арасында гаиләләр социаль ипотеканы каплыйлар. Иң озын түләүчеләр алар 15 елда түләп бетерәләр. Казанда социаль ипотека буенча хәзер 1 квадрат метрның бәясе 42460 сум. Кабаттан шушы программага басарга теләүче меңләп кеше булыр дип фаразлыйлар. Бар һәр районда үзебезнең представительстволарбыз, анда телефон аша язылып, яки сайтта, личный кабинетта заявка калдырып, үзенә кирәк мәгълүматларны алып була. Йортлар, торак һәм шәһәр мохите илкүләм проекты кысаларында торгызыла. Быел 4970 фатирлы 130 күп катлы өй төзергә җыеналар. Гөлназ Сафетдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Россиядә балалар лагерьлары 1 июльдән ачылырга мөмкин. Илнең мәгърифәт министрлыгында бүген шундый фикер җиткерделәр. Быелгы вазгыятьне күздә тотып, ял урыннарына таләпләр тагында көчәйтелде. Шуңа әзерлек тулы куәткә бара. Зәй районында мәсәлән лагерьлар 3, шуларның берсе Йолдызлыкны хәзер җәйге ялга ничек яңарталар соң? Хәбәрчебез Илшат Айыпов урынга барып күрде. Стараемся для детей, чтобы было все красиво, чтобы им понравилось. Бүтін жерде җыештыру әзерлек эшләре бара. Һәрбер бүлмәне ниндер тема буенча безиләр. Монысында зәйдә торып диңгез күреп булачак. Это комната у нас для мальчиков. Бу малайлар бүлмәсе. Диварга диңгез ясадык, башка бүлмәләрдә тропик утрау, кояш батышы кебек күренешләр бар. Әлеге җәйге ял лагере 7дән 15 яшькәчә булган 120 баланы кабул итә ала. Нәкъ шуның кадәр урынга исәпләнгән ашхана, спорт һәм мәдәни чара мәйданчыклары тулысынча тәртипкә китерелгән. 100гә якын урыны булган әлеге клуб узган ел капиталь төзекләндерелгән. Биредә тәрәзәләргә, сәхнәгә пәрдәләр генә әләсе калган, ял итүче балаларның кино карарга да үзләренә чыгыш ясау мөмкинлеге дә булачак. Лагерь җитәкчесе Юлия Комиссарова әйтүенчә, корпусларда бүтән җиһаз яңартылган, өстәмә яктырткычлар, видео күзәтү җайланмалары урнаштырылган. Тәрбиячеләр җитәрлек, биредә барлыгы 36 хезмәткәр эшли. Мы готовы предложить. Без балаларга спорт уеннары, төрле түгәрәкләр, мәдәни чаралар тәкъдим итәргә әзер. Һәрбер бала үзенә кызыклы шөгыль табачак. Лагерь район карамагына күчкәннән соң 2016 елдан алып Татарстан президенты программасы нигезендә аны төзекләндерүгә 20 миллион сумнан артык акча тотылган. Биргә килә торган нык тавышалган юлга асфальт түшиләр. Башка кирәк-яракка район 5 миллион бүлә. В этом году мы масштабную провели очистку лесной территории. Орман тулысынча чистартылды. Юллар төзекләндерелде. Балаларны ашату буенча аукционнар узды. Аларның ялы күңелле һәм куркынычсыз булырга тиеш. Яшәү корпуслары, ашхана, клуб барысы да төзекләндерелгән. Рөхсәт булган очракта Йолдызлык киләсе атнада ук балалар кабул итәргә әзер. Зәй районыннан Илшат Айыпов, Рамил Зәкиев, Яңа гасыр каналы. Ни өчен Орча казармаларын сүтү тарихи мирасны саклау мәсьәләсе түгел, сәяси эш. Танылган архитектор Сергей Шакуровның бу хакта фикерен Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Яңа уку елыннан Казанда капиталь ремонттан соң мотор спорт мәктәбе ачылырга тиеш. Эш барышы белән бүген шәһәр мэры Илсур Метшин танышты. Мотор башкаладагы иң чал тарихлы спорт мәктәпләренең берсе. Ул безгә шактый дөнья һәм ил чемпионнарын биргән уку йорты. Танылган хоккейчылар Сергей Закамский, Рөстәм Абдулхаев, Вадим Шайдуллин, Валерий Шалахиннар да биредә тәрбияләнгән. Аны февральдә төзекләндерә башлыйлар. Бу максатка 37,5 миллион сум бүлеп бирелгән. Эшләрне август ахырына төгәлләргә исәп. Хәзерге 70% яңа уку елыннан биредә волейбол һәм баскетбол секцияләрендә ачарга уйлыйлар. Менә өстенлекле юнәлеш булып футбол кала. Благодаря обновлению инфраструктуры привыкли к полям 6-7 поколения. Это уже не такой стандарт УЕФА, ФИФА. Но в принципе и такое нам в радость было. Ровненько, все хорошо, просто где-то подсыпать. Да, поэтому... Футбол кырында гына түгел, волейбол майданчыкларында да тормыш җайлана бара. Казанның Зенит волейболчылары үз изоляция режимыннан соң беренче тапкыр бергә җыелып күнегүләр үткәрде. Әлегә алар тулы составта түгел, легионерлар бераз соңрак кушылачак. Ачык һавада узучы гадәти булмаган җыеннарга коллектив нинди формада килгән соң, волейболга сусаган команда белән Илдар Софюлин аралашып кайтты.
Сәлем бирүшү кул кысып түгел, йыдрык тидирип кенә, күнүгү туп белән түгел, тән температурасын үлчәүдән башлана. Тестны алар алдан тапшырган. Спортчы һәм тренерлар һәммәсе дә перчатка һәм битлек киеп шөгыльләнә. Дистанцияда саклана. В обязательном порядке прошли. Волейболчылар медицина тикшерүе узды. Алардан коронавируска тест алынды. Табиб һәркемнең дә сәламәт булуына инангач кына, Роспотребнадзорның барлык күрсәтмәләрен, таләпләрен үтәп, күнекмәләр планын әзерли башладылар. Казансу елгасы буендагы әлеге комлык җәйге спорт төрләрен үткәрү өчен махсус ясалган. Монда төрле елларда футбол, волейбол, регби буенча төрле дәрәҗәдәге ярышларның үткәне бар. Инде бүген Зенит Казан командасының монда килеп күнегүләр үткәрүдә тарихи вакыйгага тең. Чөнки алар 2 айга якын үз изоляция режимыннан соң беренче тапкыр монда күмәкләшеп җыелды. Һәм әлбәттә, бүгенге вазгыять белән бәйле барлык тиешле таләпләрне дә төгәл итеп үтиләр. Күнегүләр атнага 4 тапкыр үтәчәк. Спортчылар саф һава, язгы кояш нурларына сусаган. 2 ай дәвамында уенчылар өйдән чыкмады дияргә була. Физик әзерлекне саклау өчен тренерлар биремнәр җибәреп торды. Белгечләрнең егетләргә карата дәгъвасы юк. Ребята все в нормальном состоянии, лишнего веса нет. Егетләр барысы да үзләрен яхшы хис итә, тән авырлыклары артмаган. Спортчылар өчен бу бик тә мөһим. Волейболчылар моны яхшы аңлый, үзләрен камилләштерү өстендә эшлиләр. Күнегүләрдә Россиядагы уенчылар гына катнаша, легионерлар чит илдә. Сезон башланганчы әле вакыт шактый. Шуңа күрә барысы да план буенча бара. После месяца-полтора я готовил команды. Bir ay yarımdan soң мин команданы ярышка әзерли башлыйм. Әлбәттә, күңелдә ниндидер борчу хисе бар, ләкин икенче яктан караганда, безгә үзебезне физик яктан тәртипкә китерү өчен шундый мөмкинлек бирделәр. Монысы куанычлы. 2 серии на каждую ногу по 10. Ачык һавадагы күнегүләр июнь аена кадәр дәвам итәчәк. Аннан соң команда спорт залларында тулы көчкә әзерләнә башларга җыена. Барысы да тирәендәге вазгыятьтән тора. Шулай да ышаныч зур, чөнки беренче адым инде ясалды. Илдар Сафиуллин, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы. Бакчачылар өчен күңелсез хәбәр 23 майга каршы төндә республикада кырау булырга мөмкин. Бу хакта синоптиклар кисәтә. Урыны белән туфра һәм һава температурасы -1 градуска кадәр төшүе ихтимал. Мондый табигать көйсезлеге авыл хуҗалыгы культуралары һәм үсентеләр өчен куркыныч. Мөмкинлек булганда аларны каплап куюыгыз хәерле. Фотога төшү студиясын агач төбе махсус утны кояш манзараны чәчкәләр алмаштыра. Май азагында Казан парклары фотозонага үрелде. Олысы да кешесе дә табигатьнең матур мизгелен кадрда саклап калырга ошага, чөнки вакыттыгы салмагы чәчәкләре инде коела да башлаган. Шулай да фотографларга эш кимеми әле. Ни өчен? Җавапны Раилә Вәлиуллина белә. Пор алмагачлар кебек Нойлә һәм Рәсүл Госмановлар бүген гаиләләре белән фотога төшә. Казанның 1000 еллык паркында. Ул хәзер шау чәчәктә. Табигатьнең дә, тормышның да гүзәлмәле истә калсын өчен фотодан да кулай чара юк ди Госмановлар. Шундый яхшы көненә килдек, чтобы берничә елдан соң карарга шундый яхшы фотоларны. Истәлек өчен булай ди. Да, әйе. Фотографларга да эш арткан, кадрларның 90% хәзер чәчәк аткан агачлар янәшәсендә. Әлегә пока студияда бик сирәк. Чөнки үзегез белән һава торышы бик тә матур. Самый прям төшерер өчен дигән. Берәүләр фотога шулай профессионаллар ярдәме белән төшсә, икенчеләрнең кулында телефон. Әниләрдән алып бәбиләргә кадәр. Үзем өчен төшәм, интернетка түгел, истәлеккә. Кем өчендер чәчәк аткан агач янәшәсендәге фото замана таләбе. Блогерлардан артта калып булмый бит. Берничә алмаш кием фотосессия барышын төшерү өчен аерым телефон. Паркка сыйфатлы Instagram контент өчен килүчеләр дә бар. Я собрала референсы. Интернетта күргән матур фотоларны туплап, менә шундый дәфтәр ясадым. Instagram өчен әле беренче тапкыр гына төшерәм. Фотосессия урыны итеп шушы паркны сайладык. Алмагач та парк үзе дә бик матур, нигә әле бу форсаттан файдаланмаска дидек. Алмагачлар янында алма төшәрлектә урын юк. Тик фотографлар ашага төшәргә киңәш итә. Чәчкәләрнең гомере кыска. Алмагачныклар инде коела да башлаган. Әмма өлгермәдем инде дип борчылырга кирәкми, чөнки инде бик тиздән сирень үз чәчәкләрен тулысынча ачып бетерәчәк. Димәк, Instagram кабат агач фонында төшкән фотолар белән тулачак. Инде сиренең хуш исен туяр өчен һәм әлбәттә матур кадр өчен битлекне бераз төшереп торсаң да буладыр. Сиреньнәрнең иң купшыларын Череккүл паркы, Ленин бакчасы, Карл Фукс исемендәге сквер һәм Кремль метро станциясе янында табарга мөмкин булачак. Раилә Вәлиуллина, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы.
Ул иҗатка да, тормышка да соңга калып килә, әнисе озак вакыт аның җырчы булу теләген хупламый. Ни өчен Ком сәгатенең кунагы Пошалым чаналары фестивале авторы Татарстанның халык артисты Рөстәм Закиров. Тапшыру якшәмбе 16 сәгатьтә күрсәтеләчәк. Мин үземнең табигатьтән биргән тавыш мөмкинлеге белән мин ул җырларны башкарырга тиеш. Булмаган әйберне сөйләргә яратмыйм мин. Әлегә менә шулар иде, уңышлар сезгә. Истәмсез эфирда һава торышы чыгарылышым. Сүзне иганәчнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Яңа шкаф-купе турында күптән хыялланасызмы? Сыйфатлы, вакытында эшләнелгән һәм 20% ташламалы шкаф-купе алырга теләсәгез, Данил Мастерга шалтыратыгыз. Телефон 260-766, Казан Восстание урамы, 23-нче йорт. Яндекс погода мәгълүматы буенча, көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулазына кайда яңгырлы, 12 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама Яршалы Алабугада яңгыр көтелә, 14 градус. Төньяктан Актаныш Әгерҗе Менделеевскида урыны белән яңгыр яу бүтәчәк, җылылык 15 градус. Төньяк көнбатыштан Арча Кукмара Балтачта кыска вакытлы яңгыр, 14 градус җылы. Көньяк көнбатыштан Болгар буай Чүпрәледә болытлы көн, яңгыр 16 градус җылы. Чистая Нурлатылмады Ширмешәндә яңгыр булу ихтимал, 14 градуска кадәр җылы була. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Акбарсдомнан фатир сатып алучыларга 5%-ка кадәр кэшбэк. Фатирлы да буласың, тотышлы да каласың. Кайда без? Шунда сезнең өегез. Тулырак мәгълүмат өчен Казандагы телефон номеры 295-77-77. Шулай ук мәгълүматны Акбар-Дом сайтында карагыз. Купи квартиру онлайн от Акбарсдом. Дом там, где мы. Телефон в Казани 295-47. Башкалабыз Казанда болытлы яңгыр явачак, көндез 15-17 градус җылы, көнчыгыштан уртача тизлектә җил, атмосфера басымы төркемеш баганасының 753 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 48%, җирнең магнит кыры тыныч. Бу атнада һава торышы белән сезне мин Иркә таныштырдым, киләсе очрашуларга кадәр.